Мин дус алар белән Уйныйбыз гел бергә, Ләкин бу сүзләремә ышанмас бер көндә. Шаян алар кыюлда, Әйтәләр турысын кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр Әйдәле сер булсын. Робот. Мин әйттем буга инде сезгә, туган көнгә бүләк турында. Әйттең, ләкин 1000 тапкыр гына. Роботозоттер 300, радио белән идара ителүче мега күзле. Мин аңа шундый кызыгам. Барда иртәгә булыр. Тыныч йокы, ДимДимыч. Ух, менә бу шәп бүләк ичмасам. Без ДимДимычка берни дә әзерләмәдек. Эх, дуслар имеш. Ничек эшли икәнсең бу әйбер? Аха. Хәзер як-якка карыйк. Аха, алга. Робот күргән ул ничек күрә? Бик ансат. Роботның күзе видеокамера, робот видеоязманы экранга тапшыра. Кыскасы барда гади, телевизорда шикелле. Шәт! Роботлар тагын әллә ниләр эшли ала. Робот ул акыллы машина. Ул иң катлаулы, хәтәр эшләрне башкарырга сәләтле. Тимер куллары белән алар авыр йөкләрне күчерәләр. Детальләрдә машиналар яки бүтән техник җиһазларны җыялар. Роботлар галимнәрнең ярдәмчеләре. Алар галәмгә дә оча, су астына да төшә. Моннан тыш, әле кешенең сөйләмен аңлаучы, сөйләшә, хәтта шаяра белүче роботлар да бар. Бөтенләй кешеләр кебек. Әйдә инде борылабыз. Нәрсә булды бу? Мин монда менә Син аның белән уйнап утырдыңмы? сизәр дип уйлыйсыңмы? Синең иртәнгә кадәр вакытың бар. Ә мин йокларга ятам. Төзәтәм, мин аны чынлап әйтәм, төзәтәм. Симка, әйдә төзәтәбез. Юк, үзебез генә булдыра алмыйбыз. Ватылса телевизор, телефон әгәр, фиксиләр һәр вакытта ярдәмгә киләләр. Син бердә аптырама, алар булган чакта, яшәве җиңел түгел, фиксиләрдән башка. Әйдәле, бездән була, эшлисе килеп тора. Кайсы йортта булсак та, җитәрлек безгә, ялкаулыкны белмибез, зарланмыйбыз бер дә. Онытмасын берсе дә, яңадан бер әйтем, бигеңә ватылса да, сез көтегез ярдәм. Йоклама, әйтә бергә, булсын хезмәт, булсын хөрмәт. Йоклама, әйтә бергә, булсын хезмәт, булсын хөрмәт. Эшләребез җитәрлек, катлаулы барсы да, шулай да җиңәрбез. Эшләсен баш кына, яшибез бергәләшеп, дуслык кадерен белеп, булса иде кешеләрдә бердән безнең кебек. Әйдәле, бездән була, эшлисе килеп тора. Әйдәле, бездән була, эшлисе килеп тора. Йоклама, әйтә бергә, булсын хезмәт, булсын хөрмәт. Йоклама, әйтә бергә, булсын хезмәт, булсын хөрмәт. Вау, минем бүләк. Качабыз әйдә. Роботозоид R300, шәп. Туган көнең белән, ДимДимыч. Кара әле, ДимДимыч, мин монда синең ни роботыңны ваттым. Кая? Эшли бит. Кара.
Син аны төзәттең, булдыргансың. Кичә мин йокыга киткәндә, ул эшләми иде. Ул үзеннән үзе төзәлде димәкче буласыңмы? Шаян. Әтием, әнием, бик зур рәхмәт сезгә. Безгә рәхмәт. Сез төзәттегез мине роботны. Туган телен. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр